Усалданга я күнен көрсе улуу стерилтелерин керен ардыра күн күбе йеллере көрөстү хүлгетер көрүстүлөр. Тирэхинге бейлерин таланларын билилерин күрүлерин спортивный кыхтырын тургутахан сергектехине атардылар. Улуу стерилтелерин кере йеллере күннөгө леттен быз болон оқурдун остан келен тертелерин чехин көмүскен күрөхтө хий түмөктөргөр илин келин төстүлөр. Ия булуга сталга сөйүн тургутан бейни билимлери ыйтыларга хройдаган этине бехеле старттар ыдылынылар. Коллективы бе керангардар бүтэн үйүр самоглур салтанаттан бу мандык бара дура ди. Үлөдө камсы хаджар иелер биткелендер көрөктө хаджарлар тон бары хүлдөх көрдөх активнадар жогорда актар. Самай тыңаһына огордагы нагаларын санатар бехеле старт түмөктөргөр. Иелер мәчиге деккеретлер ойокулан даллалар сүрүү көтүү көтөлөнөн команда тугур тоог бардарынан кириштилер. Көрөктө ээ үстү хүмөгөнөн бара тура. Мотивационный старт ди хүрдөх. Ярахан да бит оттон беге. Сен кратык оттон ырыкатты бут. Оны оттон эннеке күрәктерге өсе сетейләтте кыттык бит яны. Бурукка төр мандай сәргә хрыкта хәйләргә кыттыбада хүлөнәре туппы диеләр кырҗык толы сәргә сәйдиләр. Күрәчләргә дә интерехне кехене билектәдләр. Ата бу тере әһәм дә ошуй. Энерге интерехне мандык бола нигәтә. Оны кәрәм итеп беге дигән образование хәзерге кабип таны хал бидди билер ки хүҗә бардыр ди. Үҗә торабыз. Сахнада кыттыбата хәйләр келәннәр бар. Билин дәрия таланнар атаннар аз күрәк дигәләргә кыттыктара. Оларын аның итәргә мәне кахлыктары булады. Түмәккә гай итидигәр вакытларын да дус әйдидигәр билләрен көрүләрен анабыт. Кыйы тугар бары сатабылларын урбыт 12 тәлитләр бастың еләреттән культура икетен таланнар кәрен ардыра бастыр исетесләр.